Hayırlı kиш dostlar, исәнмесез. Hayırlı kиш dilek her kimге. Кылган гамәлебез изгелектән тора, изге эшләр кылыйк бүген дә. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Сезне Мишәнтү мәктәбе укучылары сәламлый. Бүген мәктәптә тапшыруын без Тимербаева Азалия һәм Ибрахимова Камилә алып барыбыз. Мәктәбезгә рәхим итегез. Мәктәбебезгә тагын да тирәнрәк таныштыру өчен сезнең директорыбыз Шәйхелисламов Булат Фәнитовичка бирәсебез килә. 2023-2024 уку елында мәктәбебездә 46 укучы укый. Аларга 19 укытучы белем һәм тәрбия бирә. Мәктәп тулы кешенә җанлы рәвештә эшләп килә. Мәктәбебезнең төп бурычы булып, балаларны белемле һәм тәрбияле итеп, олы тормыш юлына чыгару максаты куелган. Мәктәптә эшчәнлек план нигезендә алып барыла. Бигрәк тә инде олимпиада һәм конкурс эшчәнлеге өстендә ныклы эш алып барабыз. Агымдагы уку елында мәктәбебезнең муниципаль этапта 6 җиңүче, 9 призлы урыны, республика олимпиадаларында 4 призлы урыны, рус теленнән халыкара олимпиадада 1 призлы урыныбыз бар. Уку белән бер рәттән балаларга өстәмә белем бирү юнәлешендә дә ныклы эш алып барабыз һәм бу өлкәдә дә матур күрсәткечләребез бар. Юный мастер конкурсында 2 укучыбыз региональ этапка чыгып, 2-3 урыннар алуга ирештеләр. Узган уку ел нәтиҗәләре буенча мәктәбебез олимпиада нәтиҗәләре буенча 3 урын һәм тәрбия юнәлеше буенча 1 урынга лаек булды. Бу уку елында да шушы күрсәткечләрдән төшмәбез дип ышанып калабыз. Шулай ук белем бирү белән бер рәттән хезмәт тәрбиясенә дә өстенлек бирәбез. Мәктәп янында тәҗрибә участогы һәм теплицабыз бар. Елда шушы теплицабызда хезмәткәрләр көче белән кыяр үстереп сатып, мәктәп бюджетын тулыландырабыз. Агымдагы уку елында мәктәбебездә зур вакыйга көтелә. Ул да булса мәктәбебез ачылуга 50 ел. Бу вакыйга уңаеннан бүгенге көннән үк әзерлек эшләре алып барыла. Алга таба да зур уңышларга ирешеп эшләрбез дип ышанып калабыз. Укучыларыбыз һәм укытучыларыбыз күп төрле конкурс бәйгеләрдә, ярышларда, фәнни-практик конференцияләрдә, фән олимпиадаларында бик актив катнашалар һәм нәтиҗәләребез дә куандырырлык. Мәктәптә бүгенге көндә 46 укучы белем ала. Укучылар фән олимпиадаларында даими катнашып киләләр. Агымдагы уку елында олимпиадалар җиңүчеләре белән таныштырып китәбез. Муниципаль этапта 3-нче сыйныф укучысы Ибрахимов Кәрим тормыш иминлеге нигезләре фәне 1-нче урын, җитәкчесе Ибрахимов Рамил Зөфәр улы. 3-нче сыйныф укучысы Мифтахов Камил математикадан 3-нче урын, укытучысы Закирова Ләйсән Рафил кызы. 5-нче сыйныф укучысы Зарипова Гаделия, татар теленнән 1-нче урын, җитәкчесе Зарипова Гөлнара Нақыйф кызы. 6-нчы сыйныф укучысы Яруллина Язгөл, тормыш иминлеге нигезләре фәненнән 1-нче урын, җитәкчесе Ибрахимов Рамил Зөфәр улы. Татар теленнән 3-нче урын, җитәкчесе Зарипова Гөлнара Нақыйф кызы. 8-нчы сыйныф укучысы Тимербаева Азалия, татар теленнән 2-нче урын, җитәкчесе Зарипова Гөлнара Нақыйф кызы. Химия фәненнән 1-нче урын, җитәкчесе Ахмадиева Алсу Рауль кызы. Татарстан тарихы фәненнән 3-нче урын, җитәкчесе Ибрахимова Миләүшә Гафур кызы. Рус теле фәненнән 3-нче урын, җитәкчесе Сидикова Рауя Рафаэль кызы. 8-нче сыйныф укучысы Ибрахимова Камилә Рамил кызы, татар әдәбияты фәненнән 3-нче урын, җитәкчесе Зарипова Гөлнара Нақыйф кызы. Рус әдәбияты фәненнән 2-нче урын, җитәкчесе Сидикова Рауя Рафаэль кызы. 8-нче сыйныф укучысы Сидиков Салават, технология фәненнән 3-нче урын, җитәкчесе Мубараков Рафил Илхамович. 8-нче сыйныф укучысы Ашаров Рүзәл, геология фәненнән 1-нче урын, җитәкчесе Ахмадиева Алсу Рауль кызы. 9-нчы сыйныф укучысы Хайруллина Азилә, Татарстан тарихы фәненнән 1-нче урын, җитәкчесе Ибрахимова Миләүшә Гафур кызы. 9-нчы сыйныф укучысы Таҗетдинова Зәйнәп, рус теле фәненнән 3-нче урын, җитәкчесе Сидикова Рауя Рафаэль кызы. Яруллина Язгөл, республикада тормыш иминлеге нигезләре фәненнән призер, җитәкчесе Ибрахимов Рамил Зөфәр улы. Татар теле фәненнән призер, җитәкчесе Зарипова Гөлнара Нақыйф кызы. Ибрахимова Камилә, республикада әдәбият фәненнән призер, җитәкчесе Зарипова Гөлнара Нақыйф кызы. Тимербаева Азалия, Татарстан тарихы фәненнән республикада призер, җитәкчесе Ибрахимова Миләүшә Гафур кызы. Укучыларыбыз белән бер рәттән укытучыларыбыз да төрле конкурсларда актив катнашалар. Укытучыларыбызның уңышларын күреп сөенмәй мөмкин түгел.
Yıl okutuşusu belgesinde fizkultura okutuşusu İbrahimov Ramil Züfer ula hem muzika okutuşusu Hadiyeva Gülgüner Noel kızı jingüçü buldular. Kimya okutuşusu Ahmadiyeva Olsu Raul kızı, Rus dili hem edebiyatı okutuşusu Sidikova Rauya Rafael kızı, Tarih feni hem cemiyet okutuşusu İbrahimova Milosha Gafur kızı prizör buldular. Şuban kolka olga bata don gözümde uyata gözüm dondan kırğa barıp o yurağın oynata gözüm dondan kırğa barıp o yurağın oynata bu senemi gülsümünden beri bügüsün Basuğunda zurbehinin şarkıları görünsün Bu senemi gülsümünden beri bügüsün Basuğunda zurbehinin şarkıları görünsün Gülsüm şukta, gülsüm utta Yigit gönlün yandıra Bir yaşulay suygeninde işte hayran oldıra Bir yaşulay suygeninde işte hayran oldıra Bu senem gülsümünden beri bügüsün Bozulda zürbeğinin şarkıları görünsün Bu senem gülsümünden beri bügüsün Bozulda zürbeğinin şarkıları görünsün Bozulda zürbeğinin şarkıları görünsün Кешенең иң матур истәлекләре, иң изге хыяллары, иң беренче шатлык куанычлары аның бала чагы яки үсмер чоры белән бәйләнгән була. Менә шушы матур истәлекләр арасында шактый урынны мәктәп, балачак дуслары һәм әлбәттә инде укытучылар алып тора. Иң беренче мәктәп бусагасын атлап кергән көннән алып, зур тормышка озатып соңгы кыңгырау чыңлаган көнгә кадәр бала белән һәрчак янәшәдә аның укытучысы атлый. Уларны белем дөньясына алып керә, яхшыны яманнан аерырга, хезмәт һәм иҗат шатлыгы тоярга, аңардан шәхес тәрбияләргә бөтен көчен куя. Укытучы нинди тирә мәгънә ята бу сүздә? Үзенең көче кызганмыйча, үз баласыдай саклап, яклап йөрүчесен укытучы. Авыр чакларда беренче булып ярдәм итүче дә, каршылыкларны да җиңүчесен укытучы. Шундыйларның берсе Гарифуллина Кадрия Хайринас кызы. 39 ел укытучылык хезмәтен башкара. Аның укучылары илебезнең төрле почмакларында көч куя. Гадел, тырыш, таләпчән укытучыбыз ул. Килешле кыяфәтле, зауыклы киенгән, әдәпле, әхлаклы тотышлы, ышанычлы адымнары белән туры карап алга баручы укытучы образы турында күп сөйләп була. Менә шул образны тормышта тулысынча ачкан, шул камиллекне үзендә туплаган укытучы һәм устазның үзе белән әңгәмәләшү тагы да мавыктыргычрак. Укытучы иң мөһим һәм кирәкле һөнәрләрнең берсе. Аларның хезмәтләре авыр, катлаулы, җәмгыятькә күп файда китерә торган. Мөгаллим, устаз, укытучы. Бу үз сүздә күпме мәгънә, күпме сер, аж илкәсенә гаять катлаулы эш тәрбия һәм белем бирү эше йөкләнгән. Укытучы эше үлемсез. Ул чәчкән орлыклар шытып яңа үрентеләр бирә. Ул үрентеләр үсеп буйга җитеп, орлык чәчәләр һәм тормыш шулай дәвам итә. Алар укыткан укучылар илебезнең төрле почмакларында халыкка хезмәт итәләр. Яраткан укытучыларын онытмыйлар. Милые, добрые, взрослые, отмените войну, а я разноцветными звездами украшу для вас весну и нарисую вам солнышко, которое будет смеяться, и больше не буду плакать, и больше не буду бояться. Самые умные взрослые, сделайте что-нибудь, чтобы они еще грозною как-нибудь припугнуть. А я из песка вам настрою домиков, чтобы играться, и больше не буду плакать, и больше не буду бояться. Там, где идет война, детям негде
и взрослые, отмените войну, а я разноцветными звездами украшу для вас весну и нарисую вам солнышко, которое будет смеяться, и больше не буду плакать, и больше не буду бояться. Там, где идет война, детям негде играть. Там, где идет война, нельзя цветы собирать. Там, где идет война, никто на вопрос не ответит, за что во все времена погибают невинные дети. Милые, добрые взрослые, отмените войну! Алтыннан да кыйммәтле, оҗмах хикмәтләреннән дә кадерле булган нәрсә тәрбияле баладыр, дип яза Изаетдин Фәхретдин. Тәрбия эшенең төп бурычы асылда бала шәхесенең барлык эчке табигый көчләрен хәрәкәткә китерүдән, аны рухи һәм физик яктан әзерләп, яңа җәмгыять шартларында интеллектуаль әхлакый шәхес буларак эш итә алучы ирекле бер зат итеп тәрбияләүдән гыйбарәт. Тәрбияви юнәлешләргә танып эш иткәндә сәламәт, яңалыкка омтылучан, лидер белемле, үз тарихын, мәдәниятен белгән, хезмәт тәрбиясе алган шәхес тәрбияләүгә мөмкинлекләр ачыла. Бу уку елыннан мәктәбездә тәрбия буенча директор киңәшчесе билгеләнде. Алсу Ульфатовна һәр эшне җиренә җиткереп башкара. Тәрбия шул укучы шәхесенә һәм мәктәптә аның үсеше өчен шартлар тудыруга, педагоглар һәм укучыларның үзара, балаларның бер-берсе белән, педагоглар һәм ата-аналарның укучылар белән хезмәттәшлегенә нигезләнгән. Мәктәптә мөгаллимнәрнең бурычы мәктәпне бала өчен уңайлы һәм җылы икенче йорт итү. Анда һәр балага җаны теләгән эш табу, аларны кыерсытмау һәм аңларга тырышу. Тәрбия эше район балалар һәм яшьләрне тәрбияләү программасына нигезләнеп оештырылды. Тәрбия программасы юнәлешләре нигезендә этаплап үткәрелә торган класстан тыш эшләрнең эчтәлеге, форма һәм чаралары планлаштырылды. Узган уку нәтиҗәләре буенча безнең мәктәп махсус кубокка һәм премиягә лаек булды. Балалар оешмалары иҗтимагый хәрәкәтнең бер өлеше тормыш мәктәбе ул. Алдынгылар хәрәкәте 2022 елның 18 декабрендә ил җитәкчелеге тарафыннан оештырылган яшьләр хәрәкәте. Әлеге хәрәкәт Совет чорындагы пионерия белән охшаш, әмма ул яңа идеялар һәм заманча карашлы булуы белән аерыла. Әлеге хәрәкәт турында тулырак таныштыру өчен сүзне мәктәпнең беренче бүлеге рәисе Тимербаева Азалига бирәбез. Алдынгылар хәрәкәте традицион гаилә кыйммәтләре нигезендә үскән шәхесне үз иленең патриот итеп тәрбияләү өчен шартлар тудыручы хәрәкәт. Аның бурычы балалар бакчасыннан алып, киләткә һәм югары уку йортына кадәр бала өчен бердәм тәрбия һәм үсеш мохите булдыру. Агымдагы уку елында Алдынгылар хәрәкәте мәктәбебездә динамиклы үсеш алды. 1-9 сыйныфларда белем алучы укучылар әлеге оешманың әгъзасы булып торалар. Алдынгылар хәрәкәте 13 төрле юнәлешне үз эченә ала. Мәгариф һәм белем, фән һәм технология, хезмәт, һөнәр һәм үзмәшгульлек, мәдәният һәм сәнгать, волонтерлык, патриотизм һәм тарихияткә, спорт, сәламәт яшәү рәвеше, медиа һәм коммуникация, экология һәм табигатьне саклау, туризм һәм сәяхәт, туган тел һәм мәдәният, халкыбызның гореф-гадәтләре. Әлеге юнәлешләр буенча план нигезендә эш алып барабыз. Һәр атна беренче бүлек утырышында эшләгән эшкә нәтиҗәләр ясыйбыз һәм киләсе атнага планлаштырылган чаралар турында фикерләр алышабыз. Атналык линейкада мәктәп коллективын эш нәтиҗәләре белән таныштырабыз. Халыкларның җаны ул моң диләр. Моң диләр дә бездә җыр диләр. Үзгәләсә, телсә бәгырьләрне татар җыры әнә шул диләр, дип язган шагыйрыбыз Габдулла Тукай. Моң. Шушы өч хәрефтән торган сүзгә дөнья үзе сыйган кебек. Табигатьнең һәр күренешендә, һәр мизгелендә җыр, моң бар. Безнең һәр күзәнәгебез җыр дигән сихри әһәңне үзенә сеңдереп, башкача тормыш белән яши. Шуңа күрә без, кешеләр, җыр-моңга тартылабыз, аны бик яратабыз. Хәзерге заман мәктәбенең иң зур бурычы уйларга, фикер йөртергә, сәләтле, заман сугышын тоеп, алга атлаучы, уйлап табучан, үз халкының тарихын, мәдәниятен белүче иҗади шәхес тәрбияләү. Һәр баланың кичкенә генә булса да сәләтен күреп, аны үстереп, балада үз-үзенә карата ышаныч тудырып, көтелгән нәтиҗәгә дусларча мөнәсәбәт аша ирешергә мөмкин. Балаларга җыр-моң тәрбиясе бирүнең бай традициясе хәзер тагы да югары үсеш алды. Сәнгатькә гашык балаларның саны бик күпкә артты. Шуны истә тотып, мәктәбебездә вокал һәм инструменталь ансамбль түгәрәкләре шәп килә. Алар анда җырларга да, уен коралларында да уйнарга өйрәнәләр. Җитәкчеләре Хадиева Гөлгенә Наил кызының тырышлыгы нәтиҗәсендә район, республика күләм конкурсларда алдынгы урыннарны яулыйлар.
Өстәмә белем һәм төрле өлкәдә тәрбия бирү максатыннан мәктәптә тиешле эш режимында бик күп төрле түгәрәкләр эшләп киләм. Бу түгәрәкләр безгә иҗади сәләтебезне үстерүгә, сәламәт яшәү рәвеше булдырырга зур этәргеч бирә. Баланың сәламәтлеге нык булуы мәктәптә яхшы укуга нигез булып тора. Спорт уеннары балаларда көчле, җитез, чыдам, кыю, тәртипле, тотнаклы булу кебек сыйфатлар тәрбияли. Хәрәкәт күнекмәләрен үстерә торган барлык төр уеннар баланың физик үсешенә генә түгел, акыл үсешенә дә уңай йогынты ясый. Башка аларны әйтә алмыйм, әмма безнең мәктәп битләре һәм кызлары волейбол белән җинләнгән. Буларны физик яктан тәрбияләү максатыннан Ибраһимов Рамил Зөфәр улы җитәкләгән волейбол түгәрәге нәтиҗәле эшләп килә. Спорт бәйрәмнәрендә, хәрәкәтле уеннарда һәм ярышларда бик актив катнашалар. Без барыбыз да сәламәтлек үзебезнең кулда дигән девиз буенча яшибез. Спорт яратучы балаларга биредә бөтен кирәкле җиһазлар бар. Дәресләрдән соң мәктәп проекты буенча мәктәптә бүген фәнни-техник иҗат юнәлеше буенча суда модельләштерү түгәрәгендә 15 бала шөгыльләнә. Балаларны техник юнәлешләргә тарту заман таләп итә түгәрәк җитәкчесе Мөбарәков Рафил Илһамович. Иң элек бу гамәл үсмерләрне урамда йөрүдән тыя һәм иҗади мөмкинлекләрен үстерүгә булыша. Техник белгечлекле һөнәрләрне сайлауда зур ярдәм була ала. Мәктәбездә Гөлнара Нақыйфованың җитәкчелегендә күңелле сәхнә театр түгәрәге эшләп килә. Укучылар бу түгәрәктә атнага 2 көн шөгыльләнәләр, төрле конкурсларда актив катнашалар һәм мәктәп күләмендә оештырылучы чараларда читтә калмыйлар. Ә хәзер сезнең игътибарга беренче театр республика күләм конкурсында катнашкан чыгыштан үзек тәкъдим итәбез. Ох, нинди матур ялтырак нәрсә таптык әле без. Нәрсә икән бу? Ярый. Ояга алып нигәле, бәлки кирәге чыгар. Сарыскан, син нәрсә? Тимер металл алынҗыясың мәллә, Күл төбендә йокым сырап ята идем, әллә нәрсә башыма килеп төшмәсенме? Тәмле йокыларым әллә качты. Кайда әле, бир әле, карыйм әле нәрсә икәнен, Ничек бирим инде мин аны сиңа? Су астында, күл төбендә калды ишул. Ох, хорап кына булганбыз икән. Ярый, берәр җаен табарга иде бит. Бака, җаным бәгърем, су төбендәге улай берне алып бирче безгә. Мин сиңа аквалангист түгел, җыен тимер алам дип, су астына шумарга үзең төш. Үтенеп сорыйм, ул безгә бик кирәкле нәрсә иде. Нәрсәгә кирәк шул хәтле? Коллекция җыябыз, ул безгә бик кирәк. Үзең төш. Бака, бакылда, су төбендә ят шунда. Баканы үртәгән буасың тагын. Син бит үзеңдә такылдык. Кылый, син икәнсең бу. Киләне бирегә сыр итеп кенә бер сүз әйтәбез үзеңә. Нинди сору? Әйт тизрәк. Беләсеңме, менә шушы күлдә алтын балык яши. Кит аннан, булмаслар. Шөнәгә менә шушы балыкны тотсак, ул безнең бөтен теләкләребезне дә үтәп торыр иде. Мин балык тота белмим. Бер авырлыгы да аның юк. Кармак кирәк, бетте китте. Кармак? Нәрсәсең? Ул бәйлисең дә таш элеп куясың. Мә, тот алтын балыкны. Такылдан әле, үзем дә беләм. Алтын балык тотармын, нәрсәдер мин тотармын.
табылды. Bu bit безнең табылды. Бик акыллы икәнсең. Аны бит мин тоттым. Yok mineke. Безнеке. Yok mineke. Аны ничек бүлешәбез инде? Әле бер чыпчыктан сөрик әле. Газиз ана телебезне бер кайчан да онытмыйк. Туган тел ачкычын мәңге югалтмыйк. Үзенең бәхетенә һәм киләчәк куәтенә бару юлында кешелек тудырган барлык мөгъҗизаларның иң катлаулысы һәм бөеге мөгаен китаптыр. Китап безнең өчен җансыз бушлык дөньясыннан хәрәкәтчән тормыш дөньясына карый торган тәрәзә дигән Максим Горький. Китапханәсез мәктәпне күз алдына китерү кыен. Мәктәп китапханәсе һәр укучы һәм укытучының төп таяну ноктасы булып тора. Белешмә сүзлекләр, методик ярдәмлекләр, матур әдәбият, вакытлы матбугат чаралары һәммәсе бүгенге укучыга багышлана. Китапханә ул мәктәп терәге, ә мәктәп белем йорты. Мәктәп китапханәсе укучыларны белемле итүдә зур роль уйный. Белемнең күп өлешен кеше үзлегеннән китаплардан ала. Уку елы дәвамында укучыларның барысы да кайнар ризык белән тәэмин ителде. Барлык укучылар өчен дә 2 тапкыр мәктәп ашханәсендә туклану оештырылды. Мәктәп бакчасында үстерелгән яшелчәләр ел дәвамында балаларга бушлай ашатыла. Тулаем алганда азыкның сыйфатыннан укучылар канәгать. Авыл мәктәбен мәктәп яны тәҗрибә участогыннан башка күз алдына да китерү кыен. Бакча безне хезмәт сөяргә, эш белән чыныгып үсәргә өйрәтә. Эше барның ашы бар диелә халык мәкалендә. 65 сутылы участогыбыздан нәтиҗәле файдаланырга тырышабыз. Мәктәп коллективы һәм укучылар тырышлыгы белән яшелчәләр, җиләк-җимеш үстерәбез. Тирә-юныбызны төрледән-төрле чәчәкләр белән бизибез. Ел буенда эшләүче теплица авылда гына түгел, бөтен районда аерым урын алып тора. Орлыклар январьда ук чәчелеп, мартта яңа җитешкән кыяр ашый башлыйбыз. Артканы район халкына да тәкъдим ителә. 2024 ел Россиядә гаилә елы, Татарстанда фәнни-технологик үсеш елы дип игълан ителде. Безнең мәктәбебездә дә бу юнәлеш буенча ел дәвамында киңәйтелгән эш алып барылачак. Адаштырмас маегыбыз мәктәп. Юлда юлдаш туган телебез. Туган телне җирне сөйсәк кенә якты булыр безнең көнебез. Менә шундый күңелле ул мәктәп тормышы. Укучылар үз вакытларын әрәм итмичә, укытучылар биргән белемне үзләштереп, төрле яктан үсеш алган шәхес булып, мәктәбебезне тәмамлаячаклар дип ышанып калабыз. Безнең тапшырыбыз ахырына да килеп җитте. Сезнең белән Камилә Ибраһимова Һәм Азалия Тимербаева булдык. киләсе очрашуларга кадәр Сау булыгыз!